Мамадыш шәһәрендәге 18-70 сонлы участок сайлау комиссиясының күчмә бригадасы Горький урамындагы күп фатирлы йортлар ишек алдында да эшләде. Биредәге торак биналарның берсендә 96 яшьлек Бөек Ватан сугышы ветераны Галимулла Нәбиуллин гомер кичерә. Сәламәтлегенә бәйле рәвештә соңгы берничә елда сайлау комиссиясе вәкилләрен фатирына гына чакыруны кулай күрә ул. Телефон аша шалтыратып гариза калдыра һәм күчмә урыны, антисептик, медицина битлеге, перчатка, авторучка, бюллетеннар белән коралланган сайлау комиссиясе вәкиле ветеран бабайның ишек төбендә. Избирательный участоктан килгән выбор буенча. Галимулла абый гомер буе актив гражданлык позициясе белән яши. Бөек Ватан сугышыннан кайтканнан бирле бер генә сайлауны да калдырганы юганың. Менә бу юлы да матур киләчәк өчен бездән соңгы буынның имен яшәвен теләп тавыш бирдем ди героебыз. Хаман тормыш әрәтләнер дип өметләнәбез инде. Җаннар әрәтләнер дип бөтен шунда. Атайын хәлендә миңа бик күп тә кирәк түгел инде үзем өчен. Халык өчен, яшьләр өчен кирәк. Галимулла Шарифулла улы 1923 елга аңа 19 яшь чагында фронтка повестка тапшыралар. Сугышның соңгы көннәренә кадәр яу кырында була, аннан әле 2 ел армия хезмәтедә. Фашистларга каршы көрәштәге батырлыгы өчен күп санлы медальләр һәм Бөек Ватан сугышы ордены белән бүләкләнгән. Тыныч тормышта озак еллар агроном, хуҗалык рәисе, Мамадыш кирпич заводы директоры булып эшли. Тормыш иптәше Тәскир апа белән 6 бала тәрбияләп үстерәләр. Бүген ул 15 оны һәм 20дән артык оныкчыкның кадерле бабасы. Шунсы гына әйтмәй, укып чыгып яшьләр эш таба алмый. Менә иң авыры шул. Менә моны җайлый алмый хөкүмәт беренчектә. Менә мин фронтта кайткан укыдым. Сразу направление бирделәр менә барырга. Кайсык туры 46 елны укып чыккан Петербургда. Зайлыска җибәргәннәр. Бардык та җалап утырабыз, абыйлар җибәрегез безне. Юк, направление сез монда, не? Рекменчегә эш пожалуйста. Хәер мен беләм, укып чыга малайлар, йөриләр, таба алмыйча. Менә шуны рәткә салсын хөкүмәт, вот шуны ямайтты ул. Мамадышта тавыш бирүләр 11 сентябрьдә башланды һәм якшәмбе киченә кадәр дәвам итте. Вот раньше проходили выборы в один день, сейчас уже это все для того, чтобы не было большого скопления людей, поэтому решили эти выборы пройти, прошло в 3 дня, удобно очень, чтобы люди потихонечку приходили. И вот приходят достаточно немало. Люди вот сейчас, мы с утра уже здесь на дежурстве с 8, уже ждут нас, уже пришло где-то больше, человек 20 уже пришло как минимум. Я думаю, еще к 11 часам подойдут намного больше. Люди пока отдыхают еще. Я думаю, что процент посещения будет большой. Исегезгә төшерәбез, районда бер үк вакытта 2 сайлау кампаниясе барды. Алар Татарстан президентын һәм җирле хакимият органнары депутатларын сайлаулар.